вершить майялым. Буда, иркан. Чаваш челги бурчухне, тенже путмейн. Кодаму мелис, истяму И туган тел, и матур тел, әткәм әнкәмнең теле. Исәнсез, сіз Татарстан 24 каналында туған тел тапшыруын қарайсыз. Сізнің білән мен Гүлүсә Сынгатуллина. Бүгінгі тапшыру керәшеннәр, оларның сөйләм үзенчәлекләре, милли мәдәни байлыклары, йола, бәйрәмнәре, яшәү көнкүрешләре хакында. Керәшеннәр татар телендә сөйләшә, әмма сөйләмнәре татар әдәби теленнән шактый аерыла, чөнки алар телләрендә иске татар теле чалымнарын саклап кала алган. Нигездә керәшеннәр татар теленең урта диалектында сөйләшә. Татар теленең урта диалекты башка диалектлардан й авазының ж авазына күчүе, q һәм г авазларының фрикатив ш-ның улашкан аның булуы белән аерыла. Урта диалект формалашуга болгар, кыпчак, Нугай, фин-угыр, рус телләре йыгынты ясаган. Рәсми халык саны буенча 2010 елда Рәсәйдә барлыгы 34822 керәшен теркәлгән. Тел, сөйләм, шулай ук икътисади һәм рухи мәдәнияткә караган үзенчәлекләре ягыннан керәшеннәр 5 зур төркемгә бүленә. Казан арты керәшеннәре, Түбән Кама керәшеннәре, Чистай керәшеннәре, Тау ягы, Мәлки керәшеннәре һәм Нагайбәк керәшеннәре. Татарстан Республикасының бірінші президенті Минтимер Шәрипович Шәймиев бір шығышында тілдә, музыкада, гамәли сәнгатьтә ата-бабаларыбызның борынгы гореф-гадәтләрен саклап калган өчен без күп яктан керәшеннәр алдында бурычлы дип белдергән иде. Татар теленең аңлатмалы сүзлегендә керәшен христиан динен кабул иткән татар буларак язылган. Дөрес, бу аңлатма белән килешмәүче фәнни хезмәтләр дә җитәрлек. Кайберләре бүгенге керәшеннәр 11-13 гасырларда көчләп чукындырылган татарлардан гына тормый, алар арасында бабалары электән үк христиан булганнары да бар дигән фаразны алга сөрә. Этнограф, тарихчы, борынгы бабаларыбызның мирасы булган фольклор әсәрләрен яшь буынга илтеп тапшыручы Геннадий Михайлович Макаров та фаразларның бихисап күп төрле булулары хакында кат-кат искәртеп узды. Үткәндә калган сәяси процессларга артык бирелүне хупламыйм. Нәтиҗәдә бу ике яки берничә халыкны дошманлаштырырга мөмкин. Мин халыклар дуслыгы яклы, укучыларымның да шуңа өндим ди ул. Бер сүз белән әйткәндә, сораулар күп, җаваплар әз, тарих битләре дәшми. Без күнеккән керәшен культурасы дибез, аны бер бүтән итеп кабул итәбез. Керәшеннең ичендә шуның кадәрле күп аермалар, ул атамаларда, бизәнү ничек итеп киюләрендә, шул һәм дә сөйләмнәрендә безнең аермалык шактый зур. Аны белгән кеше шундук әйтә, бизәнү әйберен күрә, яисә киемен. Шуның әйтә, булар Зәй районыннан, булар Питрәштән, яисә әйтәләр, булар Чистай ягыннан дип. Шуңа күрә менә ул төрлелекне саклау безнең бик зур бурычыбыз. Чөнки гомуми безнең сәнгать мирасыбыз ул төрлелеге белән бай. Без барысын да бер төрле итсәк, аның кызыгы да калмый. Керәшеннәрдә кеше исемнәре аерым игътибарга лаек. Алар рус исемнәрен татар хәрефләре белән баета. Нәтиҗәдә бик үзенчәлекле исемнәр килеп чыга. Кайберләрен атап үтик. Алексей, Алексей, Василий, Бәшләй, Бәштүк, Бәшәй, Бәшкә, Григорий, Гыргыри, Гриша, Гыри, Анастасия, Нашта, Нештәй, Наштук, Дарья, Даржи, Даржа, Даржук, Ирина, Үринә һәм Үркәй. Керәшеннәр сөйләмендә рус теленнән кергән сүзләр шактый. Мәсәлән, көнкүреш, хуҗалык белән бәйле сүзләр: чәйгүн, чайник, бишкә, бочка, кнәгә, книга, печенье, печенье, баринжа, варенье. Рус теленнән кергән сүзләрнең күбесе христиан мәдәнияте һәм дин белән бәйле. Пуп, поп, пасха, пасха, покров, покров день, Рождество, Рождество, батушка, батюшка.
Керәшеннәрнең тормыш көнкүреш һәм рухи үзенчәлекләренә инде 19 гасырда ук күп кенә тикшеренүче галимнәр игътибар иткән. Керәшен халкының барлык башка милләтләрдән бер аермалыгы бар. Алар һәрбер мәҗлестә җыр җырлыйлар. Вакыйганың, чараның мәгънәсенә генә туры килсен. Бала туса, яшь пар кавышса, хәтта җиназа да җыр белән үрелеп бара. Тагын аларның үзләренә генә хас диалекталь сөйләмнәре бар. Күп кенә сүзләрне алар җы авазы аша әйтәләр. Керәшеннәр гомер кичерүче кайбер районнарда әлеге үзенчәлек сакланып калмаган, ләкин алай да күбесе җы авазына хыянәт итми, жарый, җәш, җәмле дип сөйләшә. Урны белән ишәр диалектына да ашап китә. Мисал өчен йортны ызба, әтәшне кушат дип әйтү күренеше дә бар. Яңа ел санын без яңа ел талигали булсын дип беренче биткә язма чыгардык. Бөтен кешегә дә бик кызыклы булды, нинди сүз соң талигали сүз дип. Күптән ишетелмәгән, без инде сөйләшмибез, ул сүз белән дип әйтәләр, дип безгә чыктылар. Талигали сүз ул керәшеннәрдә ул бәхетле булсын дигән сүз. Яңа ел бәхетле булсын, бәрәкәтле булсын, мул булсын дигән сүзләр. Инде чыннан да без үзебезнең сөйләшкә игътибар итәбез, җылар белән дә язып җәлеп итәбез. Туган телне саклау өстендә бик зур эшләр алып барабыз. Чөнки фән шәгенә өйрәнеп тә булмый инде. Фән әйткәнчә сөйләшмәләр дә бит кешеләр. Гади халык сөйләшендә язылса, гади халык укырлык итеп язылса, аңа кызык булса, ул гәҗиткә тартыла, ул аны укый. Һәр халык үзенең үткәнен өйрәнеп, бүгенгесен белеп, акыллы кешеләреннән үрнәк алып яшәргә омтыла. Бу эштә язма матбугатның роле зур. Шуны истә тотып, 2002 елның октябрь аеннан Ярчаллы шәһәрендә Туганайлар гәҗите чыга башлады. Айга 2 тапкыр чыгучы әлеге гәҗит Татарстанның 25 районына, Мәскәү, Чиләбе өлкәләренә, Башкортстан, Удмуртия республикаларына тарала. 2007 елның январеннан Туганайлар гәҗитенең оештыручысы булып Татмедиа Республика матбугат һәм масса күләм коммуникациялар агентлыгы тора, һәм ул республика күләм гәҗит статусына ия. Әйтергә кирәк, Татарстанда гына түгел, Россиянең төрле төбәкләрендә яшәүче керәшеннәр өчен дә Туганайлар бердән-бер милли газета. Керәшен карындашларыбыздан даими рәвештә хат хәбәрләр алабыз, үзләренә барып очрашып торабыз. Алар турындагы язмалар газета битләрендә урын ала дип сөйли Юлия. Газетада шулай керәшеннәр арасыннан чыккан билгеле шәхесләр, язучылар, артистлар, үзешчән сәнгать коллективлары, аларның иҗаттагы уңышлары, проблемалары турында да күп языла. Юкка гына редакция коллективы иҗат җимешләрен мәдәни агарту керәшен газетасы буларак тәкъдим итми. Керәшеннәрнең Туганайлар газетасы әлеге диалект теленә игътибар итәме? Аның төп темалары нинди? Шул хакта газетаның баш мөхәррире Юлия Губина үзе сөйләде. Соңгы 3 елда Туганайларның тиражы кимемәй. Аллага шөкер, безне укыйлар безнең карындашларыбыз. Бигрәк тә өлкән буын әле газетаны яратып укый. Яшьләр инде шулай да күбрәк интернет вариантларга күчәләр. Гәҗит буенча безнең иң күп укучы районнар Мамадыш, Зәй, Чистай районында да күп укыйлар. Шулай ук Чаллы якларында да безне яраталар. Без мәдәни агарту булып саналабыз. Без үзебезнең керәшеннәр турында язабыз. Керәшеннәр турында һәм керәшеннәргә чыгарылучы Татарстанда гына түгел, Россиядә бердән-бер газетабыз. Без күбрәк үзебезнең этник культурабызны, этник мәдәниятебезне, гореф-гадәтләребезне, җыр биюләребезне, борынгы мирасыбызны күрсәтү өстендә эшлибез. Шулай ук без керәшеннәрнең танылган кешеләрен дә яктыртабыз. Керәшеннәр православие динен тота. Тик көн күрешләрендә мәҗүсилек чалымнары да сакланып калган. Борынгы мәҗүсилек чорында барлыкка килгән магик ритуалларның христиан йолалары белән бергеп китеп, бүгенгәчә саклануын күрергә мөмкин. Әйтик, керәшеннәрдә Олы көн бәйрәме үткәрелә. Кайбер авылларда Олы көнгә бер атна кала бәрмәнчеккә китәләр, ягъни тал ботаклары җыялар. Бәрмәнчекләрне маллар исән-имин үрчесен дип абзар мачасына кыстыралар, йортка иминлек теләп икон арасына куялар. Бу мәҗүсилектән калган бер гамәл. Керәшеннәрнең тагын кайбер бәйрәмнәренә тукталып үтик.
Нардуган. Раштуадан соң 12 көн дәвамында үткәрелә торган дини күңел ачу бәйрәме. Бәйрәм иңеннәрдән мул уңыш алу өмете белән уздырыла. Бәйрәмдә яшьләр кич утыралар. Төрле киемнәргә киенгән нардуганчылар өйдән өйгә йөреп, җыр һәм такмаклар әйтеп, йорт хуҗаларына яңа елда муллык, иминлек, бәхет телиләр. Май чабу борынгы заманнардан сакланып килгән бәйрәм. Аны икенче төрле кыш озату дип атыйлар. Ягъни игенченең язгы эшкә күчә башлау чорын билгеләп үтү. Качману бу көнне суга көмеш кач төшерәләр, ягъни суны изгеләндерәләр. Бу суны барлык йорт хуҗалары үзләрендә булдырырга тырышалар. Качманылган су тереклек суы дип йөртелә, һәм ул барлык авырулардан дәвалый дигән ышану яши. Петрау керәшеннәрнең иң танылган бәйрәмнәре дияргә дә була. Христиан дине календаре буенча ул изге апостоллар Петр һәм Павел хөрмәтенә багышланган көн. Керәшен авылларының күбесендә ул борынгыдан килгән мәҗүсилек йолалары белән баетылып, җәй, чәчәк бәйрәме итеп июль аенда уздырыла. Керәшеннәр хакында күп төрле фаразларны кире кагып, хакыйкатьне ачыклау әлегә мөмкин хәл түгел. Тарихның бу урыны бик буталчык, вакыйгалар белән шуарланып беткән. Иң мөһиме, киләчәге өметле булсын. Геннадий Михайловичның тарихчы булуынан файдаланып, керәшен халкының борынгы милли бәйрәмнәре хакында да сорашмый булдыра алмадык. Соңгы елларда Петрау керәшеннәренең төп бәйрәме буларак тәкъдим ителә башлады. Этнограф моның белән килешми. Пыкрау, качману, май чабу бәйрәмнәре дә шулай ук бик әһәмиятле ди ул. Мамадышта яшәүче керәшен егетләренең Сабантуй шикелле җәйге бәйрәм оештырасылары килде. Шуннан халык керәшеннәрнең төп милли бәйрәме шушы икән дип уйлады. Әмма бу фикер дөреслеккә туры килеп бетми. Калган бәйрәмнәрендә онытмый сакларга, мәгънәсен белергә кирәк ди тарихчы. Бу бәйрәм чынлап та керәшеннәрне берләштерә, керәшеннәрнең үз аңнарын ныгыта. Һәм дә бу бәйрәм генә түгел, бу фестиваль да, бу бөтен керәшеннәрнең җыелышып, бер-берсенең иңнәрен тыйып, без үзенә күрә бер төрле сәнгать, гырыф, гадәтләрне саклый торган бер шундый үзебезне керәшеннәр итеп сизә торган бәйрәм булды. Һәм дә мин уйлыйм инде моның дәвамы да булыр. Һәм моны безгә алдагы көндә шулай ук бу юнәлешне, менә бу Петрау хәрәкәтен тик ныгытырга гына кирәк дип уйлыйм. Керәшеннәрнең милли киемнәренә килгәндә иң күзгә ташланганы мөгаен баш киемнәридер. Шуларның кайберләре: калпак, ул озын итеп аркага кадәр җиткерелеп җептән бәйләнә. Очында чугы да бар. Кашбау, эшле итеп тегелгән баш киеме. Аның аскы өлешенә эрерәк, эскә таба ваграк тәңкәләр тезелгән була. Меләнчек, тәңкәле һәм укалы һәр төрле баш киемнәре астына киеп калдыра торган чепчик формасындагы баш киеме. Керәшен хатын-кызларның баш киемнәре генә түгел, күлмәк яки җилән өстеннән килә торган бизәнү әйберләрдә бик үзенчәлекле итеп тәңкәләр тезеп эшләнә. Өс киемнәрендә берникадәр рус йогынтысы да сизелә. Шулай ук мари, мордва, чуашлар белән дә уртак һәм охшаш яклар табыла. Шуба, ак киндердән тегелгән өске кием. Керәшеннәрдә киндер тукымадан тегелгән киемнәр киң кулланылышта булган. Ир-атларга да, хатын-кызларга да киндер тукымадан киемнәр тегелгән. Әрмәк, кара төстәге мамык җеп материядан билли итеп бөреп тегелгән өске кием. Шундый ук кием русларда һәм Урта Идел буендагы уграфин халыкларында, шулай ук Себердәге төрки халыкларда да билгеле. Мунҗака, тамакса, тар гына материя кисәгенә мәрҗән һәм бөтен тәңкәләр тезеп ясалган, муенга киелеп, арттан бәйләп куела торган бизәнү әйбере. Минҗәт күлмәге, ширкәүдә никахлашканда киелә торган ике итәкле күлмәк. Геннадий Михайлович Макаров безнең Чжу төркемен Хузяков урамында урнашкан Яков Емельянов исемендәге мәдәни үзәккә чакырды. Биредә май аеннан бирле аның кул астында оештырылган күргәзмәне карап өйрәнеп була. Мәдәни үзәк яшьләр белән тулы. Кем иҗат белән, кем фән өйрәнү белән мәшгуль. Без килеп керүгә керәшеннәр җыелма командасы егетләренә юлыктык.
Бақсаң, алар кичә генә әйдә шаярт татар КВН лигасында җиңүче булганнар. Шул уңышларыннан хисләрен тыя алмыйча шатлыктан балкып йөрүләре икән. Яшь буын халкына, йолаларына битараф түгел, үткәнен хәтерли икән, димәк милләт тә яшәр, телебез онытылмас, мәдәниятебез милли мирас булып буыннардан буыннарга тапшырылыр. Без төрле төбәкләрдән җыелдык, төрле төбәкләрдән Крашеннәр командасы. Мин үзем Алексеевск районыннан, Алексей безнең Кукмарадан, Игорь Вадим алар Мамадыш районыннан, һәм инде безнең команда бердән-бер татар кызы ул Пермь шәһәреннән. Без төрле җирләрдә укыйбыз, эшлибез, ләкин безне бер берләштерә, ул да булса юморга тартылыш һәм КВНга карата мәхәббәт. Үзебезнең миниатюраларыбызда, юморларыбызда күрсәтәбез үзебезнең Крашеннәрнең үзенчәлекле якларын. Чөнки үзем әзәк бит инде, менә Вадим, Алексей, Игорь татар КВНда чыгып, татарча шаярткач. Исемнәр урыс, сөйләшләр татарча, кемнәр алар? Крашеннәр! Крашеннәр мәдәни рухи байлыклары, җыр биюгә оста булулары белән аерылып тора. Бәрмәнчек дәүләт фольклор ансамбле үзе бер феномен. Әлеге ансамбльне Татарстанда гына түгел, чит төбәкләрдә дә яхшы беләләр. Бәрмәнчек крашен мәдәниятен саклау һәм үстерүдә зур эш башкара. Крашеннәрнең мәдәнияте әйтергә кирәк шактый үзенчәлекле. Мөселман татарларның гомуми массасының аерымлану нәтиҗәсендә аларның милли мәдәни дөньясы да зур үзгәрешләр кичерә. Тора-бара христиан мәдәнияте белән кушылып китә. Ләкин крашеннәрнең үзләренә генә хас гореф-гадәтләре, йолалары, тел үзенчәлекләре, кием салымы, бизәнә әйберләре бик билгеле шәхесләре дә бар. Кабаттан бүгенгесенә әйләнеп кайтсаң, карасаң карап, соклансаң сокланып туймаслык Бәрмәнчек дәүләт фольклор ансамбле бар. Бәрмәнчек сүзе кызыл тал дигән сүз. Ул яз көне иң беренче булып бөрләрен чыгаручы агачны, язгы яңарышны символлаштыра. Аннары бәйрәм исеме дә булып тора. Крашеннәрнең верба бәйрәмен барыбыз да ишетеп беләбез. Ансамбльнең тарихы гаҗәеп бай. Ул инде 200 елдан артык эшләп килә. Ансамбльнең тарихы, дөресен әйткәндә, рәсми рәвештә инде ул 2008 елда Минтимер Шарипович тарафыннан башланып киткән, ләкин аңа хәтле әле менә укырга мин кергән идем 2002 елда Мәдәният һәм сәнгать университетына. Анда инде безнең шул фольклорчы, этнограф, безнең Геннадий Михайлович Макаров җыйган иде аерым махсус курс. Ул вакытта ук инде алар шушы ансамбль булыр дип дигән өметләр белән җыйган иде безне барыбызны. Һәм анда бары тик бер 5 кеше булгандыр. 2 кыз һәм 3 малай хәтеремдә хәзердә. Без инде шул крашен җырларын Геннадий Михайлович өйрәтеп, беренче итеп аларны думбраларга да уйнарга өйрәтте инде ул безне. Думбралар белән уйнап, җырлап, беренче итеп шул телевидениеларга, кайсыдыр мероприятиеларда чыгыш ясап башлаган инде. Аннан соң инде менә 2007-8 елларга укып бетергән, шул беренче башлап җибәргән студентлар дип әйтик инде без. Шунда инде махсус шушы дәүләт статусын алып, ансамбль эшли башлады 2008 елда. Татар дөньясы өчен дә крашеннәр якын тема. Туфан Миңнуллинның Гыргыри кияүләре, Мансур Гыйләҗевнең Микулай спектакльләрен тамашачылар яхшы белә. Әлеге спектакльләрдә крашеннәрнең милли үзенчәлекләре, яшәү көнкүрешләре чагыла.
Заман шәһәр мәдәнияте йыгынтысында керәшеннәрнең көндәлек яшәү рәвешенә хас күп кенә үзенчәлекләре юкка чыккан. Шуңа да карамастан алар христианлыкның православие дине белән бәйле этно-мәдәни үзенчәлекләрен, борынгы горыф-гадәтләрен, йолаларын, телләрен саклап киләләр. Керәшеннәр күп милләтле республикабызның аерылгысыз бер өлеше, бизәге. Бәрмәнчек оешкан көненнән башлап Казан консерваториясенең татар музыкасы һәм этномузыкология кафедрасы белән даими элемтәдә эшли. Бүген ансамбльнең репертуары киңәйгәннән киңәя. Җитәкчеләре Артур Поляков әйтүенчә, милли көйләргә генә түгел, заманча җырларга да игътибар итәргә тырышалар. Максатлары ничек тә яшь буынның игътибарын юнәлтү, чын керәшен моңнарын аларга да сеңдерү. Костюмнарга килгәндә, алар төрле төбәкнеке төрлечә. Баш киеменнән алып алъяпкычларга, бизәнгечләргә кадәр менә шушы тәңкәләрнең ничек иттереп ясалышына кадәр алар төрлесе төрлечә, төрле төбәкнеке төрлечә. Мәсәлән, менә Мәлки керәшеннәрнеке бер төрле, аларныкы бөтенләй Чуаш ягына ашап тора. Мамадышларныкы бер, Алабуганыкылары бер. Менә алар янәшә генә районнар булсалар да, алар һәр вакыт аерылып торалар. Менә шушы үзенчәлекләрне без инде күрсәтергә тырышабыз. Районнарның фольклорларын күрсәткән вакытта шушы киемнәрне киеп чыгарга тырышабыз. Әлбәттә, без инде аларны бераз гына сәхнәләштерәбез. Тормышта эш вакытында кия торган күлмәкләр белән сәхнәгә чыгып булмый бит инде. Шуңа күрә аларны бераз инде бизәргә дә кирәк була. Материалында дөрестләбрәк алырга кирәк була. Ләкин алар менә чын барлыктан артык аерылмыйлар. Без алар урнашкан бинага килеп кергәндә киләсе чараларга әзерләнүләре иде. Ансамбльнең эшке кухнясы белән танышу, биредә керәшен халкының милли мәдәни мирасын саклау өчен күпме көч һәм хезмәт куелган аңларга ярдәм итте. Оркестрларында гөслә, думбра, ногай курай, кылкубыз кебек борынгы милли уен кораллары уйный. Бию коллективы шабата, ышкып бию, тыпырдык, чүпләмле биюләрен башкара. Шабатаны үз күзләребез белән күрү бәхете безгә дә тәтеде. Сез Татарстан 24 каналында туган тел тапшыруын карадыгыз. Без бүген керәшеннәр, аларның милли мәдәни һәм тел үзенчәлекләре, бәйрәмнәре, йолалары хакында сөйләштек. Сезнең белән Гөлүсә Сыңгатуллина булды. Сау булыгыз. Киләсе очрашуларга кадәр. Чуваш челги бурчухне, тенҗе петмейн. Куда мумелис, истяму И туган тел, и матур тел, әткәм әнкәмнең теле.